Туры эфирда яңалыклар чыгарылышы исәнмесез, студияда сезне мин Фәрида Сабирҗанова сәламлим. Иңелек тапшыруның кайбер темалары хакында. 80 меңнән шәһәр халкы 1 сәгатькә утсыз калды. Ни сәбәпле һәм әлеге хәл нинди уңайсызлыклар тудырды? Хәбәрчебез сюжетында. Мәктәпләр яңа уку елына әзерме? Белем учакларында кабул итү комиссиялары эшли башлады. 28нче мәктәпнең әзерлеген Ләйсән Ханова күреп кайтты. Республика буенча урып җыю 22%-ка тәмамланды. Икмәк җитештерүчеләргә хөкүмәттән нинди ярдәм каралган, хәбәрчебез белеште. Ишегалды бәйрәмнәре дәвам итә. Күршеләр җыелган җирдә күңел ачып кына калмыйлар, җитди проблемалар хакында да сөйләшәләр. Бүгенче алда 80 мең тирәсе кеше утсыз калды. Хастахана, балалар бакчалары, шифаханәләр, коммуналь хуҗалык объектларына электр бирү üzелде. Төзексезлекләр аркасында шәһәрдәге 3 телерадиокомпаниянең да эше вакытлыча тукталып торды. Электр челтәрендә килеп чыккан авария нинди йогынты ясады, бу хакта тулырак алдагы сюжетыбызда. 1 сәгать тирәсе электрсыз. Бүген көндезге 3-тән 5-нче артыга кадәр 80 меңгә якын кеше утсыз калды. Алар 1-нче, 5-нче комплексларда, 27-нче, 54-нче, 58, 59-нче комплексларда яшәүчеләр. 1 сәгать эчендә безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына уннарчы шәһәрдәш мөрәҗәгать итте. Кемдер трамвайлар туктап калып эшенә соңга калды, икенче берәүләр бакчадан балаларын алырга соңарды. Ну, у нас водитель, она сразу выходит. Трамвай туктап калганда без шунда ук ни булганын ачыклый башлыйбыз. Диспетчерга шалтыратабыз. Безнең вазифабыз бу. Электр челтәрләрендә төзексезлек аркасында светофорлар эшләми башлады. Юлларда бөкеләр барлыкка килде. Юл хәрәкәтен көйләү өчен инспекторлар чыкты. Ярчаллы электр челтәрләре җитәкчесе әйтүенчә, хәзер авария сәбәпләрен ачыклау бара. Моның өчен махсус комиссия эшли. 15 часов 17 минут произошло отключение воздушных. 15 сәгать 17 минутта Үзәк подстанциясына тоташтырылган электр челтәрләрендә төзексезлек килеп чыкты. 1 сәгать эчендә барлык кулланучылар да резерв линияга тоташтырылды. Тагын 10 минут үтүгә барысы да гадәти торышка кайтарылды. Энергетиклар әйтүенчә, социаль объектларга ут 15 минут эчендә бирелгән. Алар арасында 5-нче хастахана да бар. Ләйсән Ханова, Руслан Ахунов, Чаллы ТВ яңалыклар. Республика буенча урып җыю 22%-ка тәмамланды. Игенчеләрнең хезмәтен республика лидеры Рөстәм Миңнеханов үз контроле астына алды. Инде бер атна дәвамында ул Татарстан районнарында кыр эшләренең ничек баруын тикшереп йөри. Рөстәм Миңнеханов әле Тукай районына килергә өлгермәде. Шулай да район игенчеләре куркырлык нәрсә юк. Без һәр вакыт әзер дип ышандыра. Республика күп кенә икътисади күрсәткечләр буенча лидер төбәк, кайбер хуҗалыклар үзләрендә җитештерелгән продукция белән барлык Татарстан халкын туендыра алыр иде. Язның бер көне елны туендыра диләр, авыл хуҗалыгында исә җәендә, көзендә йоклап калырга ярамый. Тукай районы уңдырышлылык буенча республикада 3-нче урында, һәр гектардан 29 центнер уңыш җыялар. Кайбер хуҗалыкларда урып җыюны инде тәмамлаганнар, җирләрне көзгә чәчүгә әзерли башлаганнар. Уңышлар әйбәт, җыябыз әкрегән, все нормально инде. Саламның сыйфаты әйбәт быел. Калын, шулхал әйбәт, икмәк әйбәт быел. Ел сайын авыл хуҗалыгында алга китеш сизелә диләр Тукай районы идарәсендә. Моңа республикада гамәлгә ашырылучы президент программалары ярдәм иткәнен дә яшермиләр. Мисал өчен, һәр гектар җир өчен 500 сумнан артыграк күләмдә субсидия бирелгән. Быел Татарстанда икмәк җитештерүчеләргә тагын ярдәм итәчәкләр әле. Көзгә чәчү өчен дип тә бирәбез. Аннан соң 3-нче, 4-нче класслы будайны эш каплаганга да сатып биргән өчен дә республика бюджетларына аларга да стимул бирәбез. 2,5 тәңкә һәр тонна будайга. Аның өстенә чәчүгә яңадан будайның бәясен 3-нче классына 10 сум дип куйды егетләр. 10 сум менә яңадан 2 сум белән 12 сум була инде. Республика буенча шәхси хуҗалыкларга да зур ярдәм күрсәтелә. Сөт җитештерү күләме кимемәсен өчен савым сыерлар асраучыларга акчалы табылышачаклар. Тукай районында инде исемлекләр әзерлиләр. Шуның белән бер рәттән дәүләттән бүгенге көндә ярдәм күрсәтелә. Узган елда инде ул бер сыер башына 2000 күләмендә бирелгән иде. Быелгы елда инде без документларыбызны җыя башладык. Бер сыерга 3000 исәбеннән дәүләт ярдәме һәм инде яңалык буларак хуҗалыкта асралган һәрбер ана кәҗә өчен 1000 сум субсидия биреләчәк. Татарстанда барлыгы 30лап президент программасы гамәлгә ашырыла. Аларның күбесе авылны үстерүгә юнәлтелгән. Әлбәттә без беләбез, безнең нигезебез авылда һәм менә шушындый йортлар, шундый юллар, газ, су, бүтән программалар, алар авыл өчен бик кирәк һәм безнең тырышлык
шәһәр тормышы белән авыл тормышы аерылмаска тиеш. Без шуның өчен көч куябыз һәм нәтиҗәсен күрәбез. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Шәһәрдәшләр 8 миллион сумга парковка кагыйдәләрен бузган. Бу ни бары 7 ай эчендә. Шулда машина кую урыннары белән хәл һәр вакыт котлаулы булды. Бу бигрәк тә ишегалларына кагыла. Бүген шәһәрдәшләр 2 төркемгә бүленде. Аларның берсе кварталлар эчендәге юллардан автомобильләрне алу яклы, икенче берләре парковка урыннары җитмәүдән зарлана. Башкарма комитетта исә әлеге проблеманы хәл итү юлын күрмиләр. Административ-техник инспекция белгечләре әйтүенчә, шәһәрдәшләрнең бүген 70% машиналарын газоннарга һәм балалар мәйданчыкларына куеп калдыра. Мәктәпләр яңа уку елына әзерме? Белем бирү учреждениеләрендә кабул итү комиссияләре эшли башлады. Комиссия составында Мәгариф идарәсе белгечләре, янгын күзәтчелеге һәм Роспотребнадзор белгечләре, хәтта медицина эшчеләре дә бар. Бүген белгечләр 28-нче мәктәптә эшләде. Тик биредә тикшерү бер комиссия белән генә шикләнмәде. Ни өчен? Хәбәрчебез Ләйсән Ханова сюжетында. Шыжлый торган мондый лампалар булырга тиеш түгел. Игътибар ителә, һәрбер кабинетта, әгәр безнең лампочкабыз куелган икән, бер спектрда булырга тиеш. Или ул шушындый ачык, якты яки саргылык. Кабул итү комиссиясы вәкилләрен барысы да кызыксындыра. Классның чисталыгы да, парталарның кайчан алынуы да мөһим. Татар теле кабинетында яктырткычлар тиешле таләпләргә җавап бирми булып чыкты. Аларны алыштырырга куштылар. Параллель рәвештә медицина ярдәме күрсәтү кабинетында да тикшерү бара. Хезмәткәрләрнең флюорография үтү-үтмәвен дә карыйлар. Наличие медикаментов, наличие... Медикаментлар җитәме, лицензиялары бармы, барысын да тикшерәбез. Быел барлык кабинетларда прививка ясау өчен лицензия алды. Аны хәзер мәктәпләрдә ясаячаклар. Моның өчен шәфкать туташлары җаваплы. Алар барысы да өйрәтелде. Кабул итү комиссияләре 3 августта эшли башлады. Алар бөтен мәктәпләрне тикшереп чыгарга тиеш. 15 ел эшлим. Действительно, график үзгәрде. Без 15 ел тому назад августның урталарында принимать тарик, августның озакларында мәктәпләрне принимать тарик. Хәзер үзгәрде график. Ремонтлар ясап, бөтен мәктәпләр әзер. Уку йортының санитар торышы, янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлеше, ашхана һәм классларның тиешле таләпләргә җавап бирмәве. Комиссия күзлегеннән хәтта мәктәп яны территориясе дә читтә калмады. Мәктәпләргә балалар буенча бәя бирелә. Һәрбер комиссияның үзенең кул астында акт эшләнелгән, һәрбер параметр буенча бәяләү баллары күрсәтелгән, нинди кимчелекләр өчен нинди балларга игътибар итәргә, нәрсәгә игътибар итәргә. Иң кирәклесе без игътибар итәбез балаларның куркынычсызлыгына. Безнең мәктәбебез яңа уку елына әзерләүдә ата-аналарыбыз зур ярдәм кертәләр һәм укучыларыбыз бергә мәктәпне уку елына әзерлибез. Бу безнең яздан ук планлаштырыла һәм җәйге вакытка сроклары күрсәтелеп, эш фронт билгеләнелә һәм инде мәктәбебез бүгенге көндә безнең әзер. Бүген һәм иртәгә шәһәрдә республика комиссиясе дә эшли. Тикшерү өчен һәр районнан 5 мәктәп сайлап алынган. Аларны җирәбә ярдәмендә билгеләгәннәр. Исемлектә 28-нче мәктәптә бар. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, Чаллы ТВ, яңалыклар. Күп санлы сораулар буенча Чаллыга Белоруссиянең танылган җитештерүчеләре янә килде. Узган ел күрше республика эшмәкәрләре Азатлык мәйданында сату итсә, июнь азагында ярминкә атна дәвамында КамАЗ мәдәният сарае каршында оештырылды. Бу юлы да сәүдә рәтләре биредә урнашты. Һәр иртә сайын ашамлыклар ветеринария тикшерүе уза. Бирдә сөт ризыклары да, иттән җитештерелгән казылыклар да бар. Ил ризыклары дәүләт стандартларына туры китереп совет чоры ризыклары буенча ясалган. Есть рулеты и с добавлением Куян, тавык ите кушылып ясалган рулетлар бар. Алар мичтә пешерелә. Сыр, кечкенә ит кисәкләре кушылган рулетлар да бар. Әгәр элеккеге рецептлар буенча эшләнелгән дип языла икән, чыннан да шулай. Тәмле тамаклар өчен киң ассортиментта конфет, печеньелар тәкъдим ителгән. Все выполнено по ГОСТу. Биредә совет чорында ук булган фабрикаларда җитештерелгән кондитер эшләнмәләре сатыла. Тәме дә элеккеге кебек. Чатырларда Белоруссия фабрикалары вәкилләре үзләре сата. Нигездә табигый тукымалардан тегелгән кием-салым тәкъдим итәләр. Ассортимент киң, бәяләр кулай. Полуручная работа там. Совет заманындагы станокларда бәйләнелә сәдәфләрен кулдан тегәләр. Киемнәрем минем белорусский трикотаж. Эштә эшләгән вакытта уксатып аладырым. Ярминкәдә тәрәс пәрдәләре, урын-җир кирәк-яраклар да тәкъдим ителә. Ярминкә 4 августтан 9-на кадәр эшли. Гүзәл Шихапова, Дмитрий Рачеев, Чаллы ТВ, яңалыклар.
8 августта шалда жеңіл атлетика бойынша марафон ұйыштырыла ул шәһәрнең 85 жыллыгына һәм физкультура көненә багышлана. Онда теләге булган һәркем катнаша ала, яшь аерымлыклары юк, йөгерешчеләргә Азатлык мәйданыннан старт биреләчәк. Марафон трассасы Хәсән Туфан проспекты буйлап билгеләнгән ярышларны ачу тантанасы көндезге 12-дә булачак. Иртәнге 9-да исә 42 километрлык дистанцияга йөгерешчеләргә старт бирелә. Наши соревнования не случайно называются «На призы» Фирай Султановой Ждановой, потому как... Безнең ярышлар юкка гына Фирай Султанова Жданова призларына дип аталмый. Нәкъ менә ул бүләкләр әзерли. Ярышлар төрле номинацияларда үтәчәк. Мисал өчен, иң нәтиҗәле гаилә. Монда әти, әни, балалар гына түгел, апалар, абыйлар да катнаша ала. Рассматривается на всех дистанциях. 16-да 14 йортында Ишегалды бәйрәме үтте. Әлеге чара күршеләргә бер-берләре белән танышырга, аралашырга мөмкинлек бирә. Монда очрашуларда шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе дә катнаша, шәһәрдәшләр Наил Мәхтиевкә үзләрен борчыган сорауларын, тәкъдимнәрен җиткерде. Оештыручыларның берсе президент белән бергә җәмәгать оешмасы комплекста яшәүчеләргә концерт программасын әзерләде. Шәһәрдәшләрнең күбесе монда очрашулар ешрак үтсен иде дигән теләктә. Дворникларыбыз менә чис тартып торалар. Шундай чиста утырып чәй эчәрлек була. Торбаларыбызны алыштырдылар, иләребезне матур итеп ясадылар. Күңелле яшибез. Үзеңнең күршеләреңне күрәсең, бергә танышларың белән. Без инде все-таки беренче строители КамАЗы. Безнең яңалыкларны tvchilny.ru рәсми төркемендә карагыз. Шулай көн дәвамында 10-да, 12-дә, 14 һәм 16 сәгатьләрдә Бартык Шоу ТВ центр каналында көн яңалыклары эфирга чыга. Республика, ил, дөнья хәбәрләре белән күңел радиосы таныштыра һәм яхшы кәеф белән китә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүмат иде. Мин сезнең белән иртәгә кадәр сау булашам. Кичләрегез исән-имин үтсен. Тепло в доме, горячий обед на кухне – все это зависит от вас. Не забывайте за газ платить вовремя. Не ждите, пока вам его отключат и начислят пени. Лучше сразу оплатить и без газа не сидеть. Платите за газ вовремя. Компания «Ярмарочный клуб» приглашает на белорусскую ярмарку. Товары для дома, одежда, обувь, продукты питания. С 4 по 9 августа ДК «КамАЗ». 5, 10, 20, 70? 70! Салон кожи и меха объявляет о ликвидации товаров в связи с закрытием магазина. Успей до 10 августа купить шубу или дубленку со скидкой до 70%. Арас, ТЦ Палитра, 3-й этаж. Зоомагазин «Аквадом». Все для создания экологически чистых аквариумов. Огромный выбор и выгодные цены. Принимаем заказы по интернет-каталогу на нашем сайте aquadom16.ru. Бесплатная доставка товара. «Аквадом». Все для ваших питомцев. Профессионально, выгодно, удобно. ТЦ Камила 4305 и ТЦ Чулман 3906А. Коллектив ООО УКС «Камгэс Энергострой» в лице генерального директора Петрова Альберта Николаевича поздравляет всех строителей города с профессиональным праздником. Желаем всем здоровья, удачи и успехов в реализации самых лучших проектов. Главная задача каждой школы – воспитать успешного выпускника. Достижениями своих воспитанников гордится каждый учитель. О них рассказывает своим нынешним ученикам. Вы тоже можете быть примером для подрастающего поколения и внести посильную помощь в создание современных условий для обучения и воспитания школьников. Оставьте светлые и добрые воспоминания о себе как спонсоре и меценате. Посетите свою школу, узнайте, чем она живет, и окажите ей помощь. Кто помнит и ценит прошлое, у того есть будущее. 2015 елның 13 сентября бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда республика президентын һәм җирле үзидарә органнарына депутатлар сайлыйбыз. 2015 елгы сайлаулар 900-дән артык сайлау кампаниясын, 3 миллионга якын сайлаучыны берләштерә һәм Татарстанның барлык районнарында үткәрелә. Һәр граждан сайлауда катнашырга хокуклы. 2015 елда иң мөһим сайлаулар. Чаллы шәһәренең 85 еллык юбилее һәм күңел радиосының туган көне. Бергәләп бәйрәм итәбез. Татар һәм рус эстрадасы йолдызлары бер сәхнәдә. Грандиоз концерт тамаша. 9 август 18 сәгатьтә. Яр буе паркы мәйданы. 12+.
Бәйрәмнең генераль спонсоры Евросил җаваплылыгы шикле җәмгыять. Партнеры Татэнергострой проект төзелеш оешмасы җаваплылыгы шикле җәмгыять.